Барыгызга да сәлем. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Кыяматлар кыздыра тапшыруның чираттагы чыгарылыш. Бүген бик кызуга ошаган, әйме? Бүген бездә кунак бар. Зур кунак, аны һәрберегез белә. Шамил әфәнде Садыков. Шамил әфәнде, кәефләр ничек? Аллаға шүкер. Шамил әфәнде, менә сез беләсез бит инде Кыяматлар кыздыра дигән тапшыру бара безнең. Аллага шөкер, әйме. Менә сезне дә кыздырып аласы килә, рөхсәт итсәгез. Менә бүген карьера турында сөйләшәсебез килә. Еш кына ишетәбез, менә татар журналисты ул карьера ясый алмый, татар мәктәбе бетергән бала ул ничектер төшенкелеккә бирелгән, теге ничектер җәмгыятьтә үз урынын таба алмый дип әйтәләр. Ә сез ачык мисалы зур уңышларга ирештегез. Менә сәбәбе нәрсәдә? Аның беренче сәбәбе бар. Рәхмәт, шундай кызыклы программага чакырганыз өчен. Әлбәттә, мин үзем дә карап барам сезнең бу шоуыгызны, семейный шоуыгызны да, гаилә программасын. Бик кызык. Әлбәттә, сезнең чыгарышыдан соң коллегаларның да сүзләр килеп җитә, әйттеләр, нәрсәләр сүктеләр дип. Бу бик яхшы әйбер. Зарланалармы әллә бездә? Зарланган кешеләр дә бар, әлбәттә. Ул яхшы, чөнки татар матбугатына инде үсеш булсын өчен Катализатор. бер критик карашта булырга тиеш. Чөнки әгәр дә без үзебезнең профессиональ яктан эшчәнлегебезне тикшермәсәк, проблемаларны күрмәсәк, Чирин яшәргән үлгән ди. да, шуларны үсеш булмаячак. Ә бүгенге көндә татар матбугатының үсеше мәсьәләсе ул стратегик бурыч безнең тора. Президентыбыз дәүләт җитәкчелеге тарафыннан куелган төп бурычларның берсе татар матбугатын үстерү. Бу кагыла телевидение һәм басма матбугатка түгел, ә интернет проектлар өчен дә сез үзегез дә күреп торасыз. Татмедиа Junior дигән проект, яшь Татмедиа дигән проект узган ел чак итеп уңышлыгына 30-га якын проект татар телендә эшләнелә. YouTube'та нәрсә өчен бу гомумән эшләнелде? Бу казаныш дип әйтергә мөмкин. Казаныш, әлбәттә. Безнең Татмедиада 100дән артык гәҗитебез бар, телеканалларыбыз, радиоларыбыз бар, ә интернетта махсус проектлар юк иде. Biz şuna göre җитәкчелеккә мөрәҗәгать иттек, без әйтеп алмадык. Хәзерге буын балалар, татар балалар шу нисбәтән гәҗит укымыйлар, телевизор карамыйлар, радио тыңламыйлар. Һәм иң куркынычы соңгы вакытта сайтларга да кирмиләр. Алар упралар кулсынча социаль челтәрләрдә. Менә сезнең балаларыгыз, минем балаларыбыз аны тамашачылар да карыйлар. Шуңа күрә безгә татар матбугатын бу стратегик бурыч интернетта үстерә кирәк. Әле үстерү проект ачына түгел бит әле. Ул журналистлар әзерләргә кирәк. Кадрлар бик Кадрлар мәсьәләсе бик мөһим. Һәм икенче иң мөһим әйбер эшләү технологиялары. Татар телендә сөйләм рәвеше, дөрес сөйләм, җөмлә сөйләше, интонациялар, гомумән Барса мөһим. эшләү. Чөнки телевидение мисал өчен дә, мин үзем 20 ел артык эшләгән кеше, анда үзенчә бер Мөнәсәбәт. субкультура, мөнәсәбәт телгә, визуаль күренеш, оформление, менә безнең мисал өчен студия. Бу бит инде картон коробкаларына җыелган студия, нәтиҗәсе инде зур. Шуңа күрә шушы культураны формалаштыра кирәк. Милли телдә, татар телендә, интернетта без үзебезне күргәнбез. Әгәр дә татар милләте үзен интернетта тапмаса, социаль челтәрләрдә тапмаса, аның киләчәге юк. Без хәзер үзебезгә барырга кирәк. Элекке радиоларның берсенең лагена шундый девизы бар, мин сине барыбер табам, мин сине барыбер җырлыйм дип. Менә шуның шикелле без хәзер достучаться итәргә. Шуңа күрә шушындый бурыч куелды, дәүләт тарафыннан акча бирелде, Аллага шөкер, президентыбыз тарафыннан поддержка булды. Бу эш алып барыла, проектлар эшләнә. Мисал өчен Кыяматлар кыздыра, ул да шушы интернет проект. Үсеш, Алла берсә, нәрсәдә яхшы. карьера турында да сөйләгез инде. Менә минем нәрсәгә мин шулай карьера булдыра алдым. Әлбәттә, иң беренчесе Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Ул инде Аллаһ Тәгаләдән килгән безгә тәкъдир, ул журналистикаләге ул зур бәхет. Ул мин менә күп сөйләгән бар, журналистларга да укытам, үзем дә әйтәм. Журналистиканың да кызык һөнәр юк дөньяда. Син дөньяны күрәсең. Хак сүзләр. Аралашасың, күрешәсең, сөйләшәсең. Үзең күрсәтәсең. Әле моны акча түлиләр. Пульсында торасың. Дөнья кызык, аралашу. Уннан да кызык һөнәр бармы инде? Монсы Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Беренчесе, икенчесе әтиемә рәхмәт. Мин әтием журналист, икенче буын журналист үзем. Иң сөенеч минем улым да журналистикада, өченче буын журналист. Карагыз әле, безнең уртак сыйфатларыбыз бар икән бит. Журналистика ул все-таки ул теге күпчелек һөнәрләрдә династиялар бар. Ул нормаль әйбер, ул дөрес шулай булырга тиеш. Улыннан калырга тиеш, үзенә өйрәтеп.
давам итүү барат һәм bundan баруда ниндер концентрация бар мәгълүматның генетик ниндер теге факторларны ул бик дөрес әйтә. Минем әтиемә рәхмәт, ул мин журналистика кертте, көчләп, кайнап, әрләп. Һәм өченчедән минем мөхиммәле минем укытучыларым. Мәрхүм Флоритовый. Бийек татар журналисты. Татар журналистикасы нигез салган кеше. Ул безнең ул булмаса татар журналистика булмас фактически. Барыбызның Флоритовый безнең укытучысы, аннан да дуга булып барсын, аннан да бийек кеше юк. Йолдызларыбыз күп, Кыяшыбыз берәү генә, ул Флоритовый. Безнең Кыяшыбыз тулысынча килешә. Мин татар мәктәбен бетердем. Әлбәттә бу тагын бер сәбәбе. Мин уңышлы татар журналист булуым өчен мин Шәле авылында татар мәктәбендә укыдым. Бик көчле татар әдәбияты һәм тел буенча укучыларым бар иде, Изләп ага рәхмәт. Бар иде безнең Альбертовый, Яхин бик көчле стратег әдәбиятында ул бик нигез салды минем журналист булу формашыма. Татар мәктәбе нигез салды әлбәттә, бик сәбәпле. Мин чөнки татар мәктәбендә күреп үстем. Менә сез Кайт медиага килдегез бит инде, сез телевизион журналист буларак килдегез. Бирегә килдегез, монда хәзер басма матбугатта. Менә ничегрәк сезгә авыр булмадымы? Хәзер бит инде басма матбугат өчен дә башыгызны авыртырга кирәк. Бергәндә беренче адымнарым Татарстан эшләргә җитте башлый бирдем. Журналистикага беренче адымнарыгыз. Беренче адымнарым. Практикада беренче курста үткән Татарстан эшләрендә ел буе эшләдем, материаллар яздым, статьялар чыкты. Бик уңышланып эшләдем. Без халыкчан булырга тиешбез. Халык безне аңларга тиеш. Диндер теге дөньяда үзебезнең акыллылыкны күрсәтергә тырышып, катлаулы итеп эшләү, катлаулы итеп язу, катлаулы итеп сөйләү. Бу кирәк түгел. Татар матбугаты, татар журналистикасы гади булырга тиеш, аңлаешлы, халыкчан булырга. Плюрализмга шуны әйтәйек. Шул Татарстан эшләре миңа шул әйберне өйрәтте. Икенчедән мен телекомпания эфир телеканалына эләктем. Алар Алдына дигән татар программасын ачканнар үз вакытында революцион күренеш булды. Яңа бу революция татар телевизия өлкәсендә адымнар программасын барып килә ул революциядә. Укытучым Ифат Юнус Әминов. Мине укытты, тәрбияләде, кишитте. Лагымнан тартып журналистикага алып кирде. Ул минем аңа бурычлы. Ул минем Менә монда күп факторлар димәк сәбәп. Күп факторларны сөйләп китәм. Менә эфиргә эләктем. Яңа форматта эшләүче телеканалда кыска, аңлаешлы, халыкчанлы эшләүче журналистика иде бу. Татар журналистикасына бу шуны өстәл. Һәм әлбәттә алга таба да адымнар тәэсир ясады ГТРК өчен бик ул вакытта. Адымнарны карап ГТРК да үзгәреш башлады. Халыкчанлык, гадилек, мобильлек, осталык, статиллек буенча ул өстәл иҗатты. Әлбәттә, минем өчен менә озак 20 еллар телендә эшләдем, төрле юнәлешләрдә. Һәм менә мин килдем Татар информга. Инде бу минем өчен яңа этап иде тормышымда. Татар информ бу вакытта микәнә тулысынча рус телендәге мәгълүмат чарасы иде. Сайт рус телендә бара иде, татар редакциясында 3 көн эшләр иде, кызганычка каршы. Һәм менә Аллага шөкер, минем фикердәшләрем, дусларым, хезмәттәшләрем Рамис Латыпов, Алсу Исмәгыйлова бергә килделәр. Без Татар информда татарча сайтлар китердек, интернет сайтын яңадан үзгәрттек. Менә шушы татар интернеты вакыт килде. Мин килгән вакытта мен әйтүче улы абзыйлар булды, журналистика ясына улы абзыйлар. Татар интернетта утырамын инде ул. Нәрсә син кыланасың анда? Татар укыймын инде интернетта. Ортодоксәлектә гайбәтләр дип сөйләп әйткән абзыйлар булды. Ләкин мин без bundan кире калдык. Бүгенге көндә актив рәвештә интернет сайт эшләп килә. Ул иң күп укылган сайтлар арасында беренче урында. Рамис Латыповның монда әлбәттә өлеше зур. Бик актив татар телендә үсеш бара, яңа жеңелчә текстлар язалар, жеңелчә итеп халыкчанлы эшләр бик актив бара. Татар интернетта актив рәвештә арта көннән-көн. Без менә алсулар белән санаган бар. Аеруча актив рәвештә укучылар, татар укучылар интернетта бүген 100 миллион кеше бар. Безнең чамалап санаган бар. Һәм иң мөһиме, интернет бүген милли матбугат чаралары арасында Башкортстанда беренче. Һәм аның артыннан бик актив үсеп бара Шәһри Казан хәзер. Шәһри Казан Башкирияда да аудитория җыйды. Казанда бик актив үсә, Татарстанда. Татар аудиториясе Татарстанда түгел, Башкортстанда да бик актив үсә. Җанисәп алганда без бигрәк мөһим. Юк, ул башкортларның үзләренең татар телендә дә сайтлары җүнле. Башкорт телендә сайтлары. Ул менә милли матбугатларны түбән телдә. Аксый дип әйтәсез. Кызганча башкаларның игътибар җиткереп бетермиләр. Именно башкорт телендә сайтлар бик әз. Социаль телләрдә бик әз. Шуны да әйтәсем киләнде, безнең вакыт бик алай киң түгел, әйме сез әтрафлы итеп безгә сөйләп бирдегез. Менә татар журналистикасының киләчәген нәрсәдә күрәсез, шуңар да җавап бирегез. Татар журналистиканың киләчәге бар. Ансы иң мөһим. Чөнки без 7 миллион Төшенкелеккә бирергә әле иртәрәк.
андай юқпарына шұғылданып башқа тұрып уақыт өткеріп бермейміз. Татар халқы бүйік халық 1000 жылдық тарихы болған. Біздің Құлғали әсерлер жазған татар тілінде, Бұлғар дәулетінде. Бұл уақытта көрші дәулетлерде яза түгіл сөйлешу де білмеген. Шабата келіп жүрген уақытта біздің биік шәхсләребез 1000 жылдық әсерлер жазған. Татар мәғрифәтлі халық. Біз шәһәрләр түзген, біз дәулетлі халық. Біз 7 миллион кішіміз бар Россияда. Біздің келешегіміз Алла берсе яқты, халқымыз көп, интернетте оқушыларымыз көп, телевидение қараушыларымыз көп, спутник телеканалдарымыз бар, гәжеттер, журналдар. Біз мұстақил, даими рәвештә яшәүче, орысша әйткәндә матрос бар, самодостаточный. Менә татар журналистикасына килүчеләр, кадрлар кытлыгы бар, сүздә юк. Менә аларны кызыксындыру өчен нәрсәләр эшләнеләр? Проблема татар мәктәпләре булмау. Менә без татар информны рәвешендә эшләгәннән бирле яңа кадрлар җыю белән шөгыльләндек. Үзебезнең укыту мәктәбебез бар, шунда җыябыз. Нигездә киләләр арча һәм Актан шәһәреннән. Чөнки анда татар мәктәпләре бар. Мәсәлән, бездә эшләүче коллективның килгән яшь авторларның 10 кеше килгән булса, шуның 6-сы Актанштан, шул бер мәктәптән, балалар мәктәбеннән. Менә сезгә күрсәткәч. Кадрлар Тырышлары бармы, ничек? Мәктәп, тулысынча мәктәптән бери. Мәктәп булса, һәм икенче мәсьәлә әлбәттә төп проблема кадрлар мәсьәләсе. Хәзерге татар балалары гәҗит укып, китап укып үскән балалар түгел, аларның кызганча тел байлыклары Түбәнрәк. Сүз формалаштыру авыррак. Аларның менә теге 70 ягы бар. Татар телендә фикерләрен аны кына әйтеп бирә алмыйлар инде хәзер барыбер. Татар теле мәктәпләре бар. Штучный товар инде. Бүгенге көндә татар журналистикасы ул штучный товар. Менә шул штучный товарны үзебезгә эләктереп калу өчен менә нәрсәләр эшлисез? Безнең бүгенге көндә Татмедианың үзенә укыту мәктәбе эшләп килә. Без яшь кадрларны җыеп укытабыз, әзерлибез. Монысы бер. Икенчесе, Радиф Рифкатович Замалетдиновның булышлыгы нигезендә узган елны филология институтында татар журналистикасы юнәлеш ачылды. Моңа кадәр бит инде КФУда журфак бар иде, журфакны яптылар. Кызганча шул юкка чыкты. Татар кафедрасын яптылар, татар журналистикасын әзерләү системасы битте. Һәм әзерләү кадрлар да бик слабый, бик начар кадрлар, чөнки конкурс битте. Журналистика буенча. Менә киресенчә безнең сөенеч узган елны филология нигезендә монысы бик дөрес юл булды, чөнки филология нигезендә укырга, язырга әзер балалар килә. Филологияда бу яңа төп нигезе журналистика нәрсә ачылды. Мин үзем укыту белән шөгыльләнәм, үзем дәресләре барам. Безнең беренче группа бар инде бюджет рәвешендә формалашкан. Бюджет буенча финанслана 22 бала укый. Киләсе ел Алла берсе 25 уже бюджет урыны булачак. Мин чакырам безнең хезмәт милләттәшләребезне, балаларыбызны укырга җибәрегез. Журналистика, филология, сызык журналистика нәрсә буенча укыту бара. Алар менә Татмедиа Junior проектында катнашалар, безнең редакцияларда үтәләр. Бик яхшы балалар. Ул искиткеч яхшы балалар. Мин үзем дә сез уйламаганым шулай булыр дип. Куркыныч юк. Балалар бар. Башкортстандан килгән балалар бар. Киров өлкәсеннән, башка регионнардан да, Татарстандан да балалар бар. Тагы бер сорау, менә татар журналистына иң кирәкле сыйфат нәрсә ул? Татар журналистына иң кирәкле сыйфат ялмау, курыкмау, җанлылык. Чөнки безнең халык бит бер теге тыйнакка өйрәтелгән халык. Агәрчә кызлар, инде тыйнакка өйрәтелгән кызлар, алар инде коммуникация төзү белән белән проблемалар. Аңкыра иң мөһим әйбер татар журналистларына комплекслардан кутылу. Бу тыйнакка кирәк, но аның үз урыны бар. Менә сездә Татмедиада хәзер киләләр бит, димәк практика белән белем бирелеп барыла бу. Журналистика тулысынча 100%ка практик һөнәр. Журналистикага кафедрада утырып кына, аудиторда утырып. Димәк, журналист үзе камилләшергә тиеш. Журналистика ул редакциядә барырга килә торган һөнәр. Кеше журналистика өйрәнә ала тик редакция кысаларында гына. Ул менә артистлык һөнәре күп. Ул шәхси һәм журналист буласың, әгәр син укытучың булса гына. Мөстәкыйль рәвештә үзе генә журналист була алмый. Әгәр дә укытучысы булмаса бит. Минем укытучым Ишат Шамил. Ул мине тәрбияләде, укытты, сөйләшергә өйрәтте, дикцияларны өйрәтте, студиядә язарга өйрәтте, һәрбер нәрсәне. Әлбәттә, ул мине кулымнан тотып йөрмәсә, мин журналист була алмассың. Стозың булмаса, журналист була алмассың. Аминов булмаса, Садыйков булмассың. Садыйковтан соң яңа журналистлар барлыкка киләчәк. Үткен телле журналистлар.